Ышкылу кеше. Фу, Дим Димыч, сенің ишігің бек емсіз шығырды. Нашар ашылады әлі ул. Чөнки ишек тупсалары бір-бірсіне ышкыла. Нишләргә? Ышкылуны киметергә кирәк. Ничек итеп? Тупсаларны майларга кирәк. Әйдә майлыйм, ярдәм букчасы бар чакта. Әйдә. Ярдәм итсәм ярыймы? Ярый. Букчаны тотып торырсың. Ышкылу ул бер әйбергә икенчесенең өслеге буенча шуарга комачау итүче көч. Шулай ышкылучы әйберләр тизрәк туза. Моннан котылу өчен детальләр өстенә машина мае сөртәләр. Бүтән майда ярый. Ул сәгатьнең тешле тәгәрмәчләренә, машина көпчәкләренә әйләнергә ярдәм итә. Чаңгыларга кар ябышмасын, яхшырак шусын өчен майлыйлар. Әйдә, Дим Димыч. Тәртип. Тикшеришне. Шыгырдамый? Менә бит. Рәхмәт. Киттем мин. Кая? Тау шуарга? Мине дә ал әле үзең белән. Юк, Нолик. Синең бишанаң да юк. Буздан шугышың да. Симка, бәлки миңа шугышны майларгадыр? Нигә? Ул булай да шәп шуа. Ярар. Көт мине, Нолик. Мин сиңа сюрприз әзерлим. Син кара, шыма буздагы сыман. Шеф, бер нинди ышкылыю. Нолик, нәрсә булды? Тукта, мин хәзер. Ай! Әтибус! Ярдәм! Кем шақырды? Мен ярдәмгә килем. Нәрсә шаулыйсыз? Әтибус, килә күрмә. Монда тоя. Нәрсә дидегез? Сак бул! Ай! Нәрсә булды бу? Май түктем мин. Нәрсәгә? Ышкылуны киметергә. Килеп җиттек. Селкенмәгез. Хәзер мин сезне аннан тартып чыгарам. Нәрсә белән сиңа ышкылу кеше комачаулады? 5 минуттан бөтенесе дә чиста булсын. Инженерлар ышкылу кеше белән һәр вакыт көрәшәләр. Машиналар тизрәк йөрсен, детальләр азрак тулсын өчен ышкылу көчен киметергә тырышалар. Ләкин уйлап карагыз әле. Ышкылу көче бөтенләй калмаса нәрсә булыр иде? Бөтен әйбер кулдан тайып, өстәлдән төшеп китәчәк. Төеннәр үзләреннән-үзләре сүтеләчәк. Алай гынамы соң? Машиналар да йөри алмаячак. Көпчәкләр юлга ышкылмыйча бер урында гына әйләнеп торачаклар. Хәтта җәяү дә йөри алмаячакбыз. Чөнки йөргәндә без аяклар белән җирдән ителәбез. Ышкылмыйча ничек ителәсең? Булмый. Менә бит нинди файдалы әйбер ул ышкылу көче. Чистарттык бугай. Әлегә исе калды. Нолик, бөтенләй онытканмын. Мин бит сиңа сюрприз әзерләдем. Менә. Нәрсә бу? Сиңа баш шугышы ясадым. Ой, рәхмәт. Ләкин кар булмагач, нәрсәгә ул миңа? Нолик, кара әле сиңа нәрсә алып кайттым. Нәрсә? Кар. Чипшин кармы? Әйе, хәзер синең үз тавың булачак. Менә сиңа менә бу
ичмасам сюрприз. Хәтта бернинди майлау да кирәкми. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кем нәрсең ул фиксиләр әйдә